Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан мөселман мәдрәсәсе эшчәнлеге югары уку йортларына тиңләрлек. Ел әйләнәсе рухи тәрбия, аң белемне үстерүгә багышланган чаралар, шул исәптән танылган галимнәр катнашында түгәрәк өстәлләр үткәрелә. Мәдрәсәдә узган фәнни-гамәли конференциядан Мөршидә Җихан репортажы. Сөннәтче бабашы гырыф-гадәтне, динебездә чисталыкны саклаучы дигән темага фикер алышты катнашучылар. Татарстан мөфтие йола бетсә, милләт тә үз йөзен югалта дип, сөннәтчеләрнең дини йола сагында торганнарына тукталды. Менә бездән нинди әби бабайлар чыгар, җәмәгать. Анакларыбыз белән татарча сөйләшә алырбызмы? Милли ашлар пешерә беләрбезме? Динне аңлата алырбызмы? Мәдрәсә җитәкчелегенә язучыларны дин юлына кертеп җибәрүдә рәхмәт әйтеп, Иркаил Зайдулла сөннәткә утыртуны совет заманында җинаятькә тиң итеп каралуын искә алды. Ә Җәлил хәзрәт тыелган заманда да сөннәтче бабайларның иманга тугры калуын сөйләде. Кадимчеләр белән җәдидчеләр каршылыгына ачыклык кертте. Без милли үзебезнең горыф-гадәтне, үзенчәлекне сакларга тиеш дигән кадимчеләр. Җәдидчеләр әйткән, без Европага таба карап, Европаша киенергә, Европаша сөйләшергә. Кадимчеләр әйткән, әгәр без ул юлга китсәк, без шул халыклар арасында эреп юкка чыгабыз дигән. Дин һәм милләт яшәешендә горыф-гадәтләрнең аерылгысыз булуы бәхәссез. Бу өлкәдә биниһая эш башкарганы өчен Ильяс хәзрәт Җиһаншинга рәхмәт хаты һәм медаль тапшырылды. Безнең туган телләр комиссиясенең инде шушы хезмәттә бик игелекле эш башкаручы безнең милләттәшләребезгә рәхмәт йөзеннән барыбызның менә шушындый и туган тел, и матур тел дигән безнең матур гына билгебез. Мәдрәсә шәкертләре өчен мөһим сөйләшү. Сөннәтчеләр нәсле дәвамчысы чыгышы аеруча тәэсирле булды. Мөршидә Җихан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары.